Selam friendler. Каникулларыбыз дәвам итә. Ялларыбызны күңелле һәм файдалы итеп үткәрик. Ләкин куркынычсызлык кагыйдәләре турында да онытмыйк. Бигрәк тә янгын чыгудан сакланыйк. Һәм бүгенге кунагыбыз Камил абый Нургалиев белән без нәкъ шул хакта сөйләшәчәкбез. Исәнмесез, Камил абый? Исәнмесез, Аяз. Ут чыгу, янгын, бигрәк куркыныч сүзләр. Кинәт кенә янгын чыккан очракта үзеңне ничек тотарга, нинди кагыйдәләрне онытмаска кирәк? Аяз, кинәт кенә янгын чыккан очракта балаларга тим более паника бирелмәскә, үзләрен һәрбер моментта тыныч тотарга кирәк. Тыныч тотып һәм рассужда итеп, нинди хәлдән ничек дөрес чыгу юлын уйларга кирәк. Например, әгәр дә безнең квартирада, өйегездә берәнди янгын чыга калса, иң беренче эш итеп ул бүлмәне дән чыгарга кирәк. Һәм уже 101 или 112 номеры белән янгын чыгару бүлекләрен чакырырга кирәк. Аңлашылды. Янгынны үзеңә сүндереп карарга ярыймы? Сез балалар була турып, бу янгын сүндерергә ярамый. Моның өчен олылар бар, әти-әниләрегез бар. Аларга сразу ярдәм сорап, аларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр дә үзең өйдә буласың икән, өйдән тиз генә чыгарга кирәк һәм янгын сүндерү бүлеген чакырырга кирәк. Аңлашылды. Йорт җиһазлары, киемнәр астына качарга ярамаганын беләм. Тизрәк өйдән яки фатирдан чыгып китәргә кирәклеген дә аңлыйм. Чыгып булмаса, нишләргә? Чыгып булмаган очракта, әгәр дә мәсәлән сезнең коридорда тәрәзәне ишекне ачып карыйсың, коридорда түтен бар икән, ул вакытны чыгарга ярамый, билгеле. Ул вакытны ишекне әйбәтләп ябып куеп, чтобы синең квартираңа түтен кермәсен өчен ишекне астына чүпрәкләр куеп, үзең, например, балконың булса, балконга чыгып, уже балконнан ярдәм чакырырга кирәк. Әгәр дә инде син квартираңда өйеңдә түтен кергән икән, ул вакытны уже квартирадан чыккан, квартира хәрәкәтләнгән вакытта идәнгә якынрак ятырга кирәк. Һәм чүпрәк алып, сулы чүпрәк алып, шул сулы чүпрәк аша суларга кирәк, чтобы үпкәләргә янгын түтеннәр кермәсен өчен. Аңладым. Кинотеатрда, сәүдә үзәкләрендә янгын чыккан вакытта үзеңне ничек тотарга, нишләргә кирәк? Сәүдә үзәкләрендә, кинотеатрларда, шулык сезнең мәктәпләрегездә укыган вакытта, әгәр дә янгын чыккан очракта, сез беренче зданиягә кергәндә план эвакуация дигән әйбер бар. План эвакуация белән уже бинага кергәнче шуның белән танышырга кирәк. Һәм үзегезнең чыгу юлларын карарга кирәк. Например, шулык кинотеатрларда булганда, анда әгәр дә сез каушап нитеп каласыз икән, анда һәрвакыт билет сату, билетер апалар тора. Билетер апалар сезгә уже кая барасы икән күрсәтәчәкләр, ничек урамга түтен булмаган җиргә чыгу юлларын күрсәтәчәкләр. Аңлашылды. Тагын бер соравым бар. Мәктәпләрдә, җәмәгать урыннарында янгын сүндергечләр бар. Алар белән һәркем дә куллана белергә тиешме? Аяз, бик дөрес сорау. Янгын сүндерү җайланмалары безнең, например, огнетушительләр бар. Биналарда еще янгын сүндерү краннары була. Siz как балалар булып, сез алар белән ничек кулланырсың, тәртибен белергә тиешсез. Но алар белән только олы кешеләр генә кулланырга тиеш. Например, янгын сүндерү җайланмасы огнетушительләр. Огнетушительләр белән куллану өчен аның шикасын тартып чыгарга кирәк. Үзеңә куркынычсыз арада огнетушительне юнәлтәсең. Һәм шулай безнең янгын сүндерү җайланмаларыннан менәмесе безнең порошковый огнетушитель була. Моның эчендә порошок тутырылган. Менәмесе безнең уже углекислотный. Булар янгынның сүндерүнең тәртибе шул. Безнең алар бөтенесе кислородны куып чыгаралар. Монысы порошок ярдәмендә куып чыгара. Монысы углекислый газ ярдәмендә огнетушительләр белән бер вакытта да аларның
именно махсус жайланмалар ияларны шундай бәлә каза килгән очракта гына алар белән файдаланырга ярый. Уенчык иттереп аларны бер вакытта да кулланырга ярамый. Менә монда янгын сүндергечләрне өйдә яки фатирда тотарга ярыймы? Билгеле, мондай янгын сүндерү жайланмаларын өйдә һәм фатирда тотырга кирәк. Әгәр дә сезнең кайбер янгыннар була, кайберләрен су белән сүндерергә ярамый, агентушителләр белән сүндерергә мөмкин. Камил абый, сез әйтеп киттегез, кайбер янгыннарны су белән сүндерергә ярамый. Ул нинди янгыннар? Квартирада дип карыйбыз икән, квартирада, например, безнең электр чыбыкларында килеп чыккан янгынны су белән сүндерергә ярамый. Аның өчен беренче электричествоны сүндерергә кирәк. Һәм шуннан соң гына уже агентушителләр белән файдаланырга ярый. Һәм шулай, например, безнең ялгыш кухняда таба янып китсә, табадагы май янып китсә, аны бер вакытта да су белән яндырып сүндерергә ярамый. Аннары тагын аяз менә шунда әйтәсем килә. Менә квартираларда автономный домовой пожарный извещатель дигән әйбер хәзерге вакытта безнең президентыбыз ярдәме белән бүтән күп балалы семьяларда һәм инвалид семьяларда шушы җайланманы куябыз без. Әгәр дә әти-әниләрнең мөмкинчелеге булса икән, үзләренең семьяларын, әти-әниләрнең куркынычсызлык чараларын күрү өчен үзләренең квартираларында, өйләрендә шушындай җайланма куя алалар. Моның эшләве бик гади. Бу түшәмгә куела һәм әгәр дә төтен чыккан очракта бу үзеннән үзе тавыш бирә. Камил абый, киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Аяз, үзегезгә рәхмәт, чакыруыгыз өчен. Bizning килүнең сәбәбе шул инде, чтобы безнең балалар барсы да сау-сәламәт булсыннар, һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен балалар һәр вакыт үтәсеннәр иде. Саклана белсәң генә, ут дус ул. Игътибарсыз эш итсәң, дошманга әверелә дә куя диләр бит. Саксыз эш иткәндә утның нинди бәла каза китерүен барыбыз да бик яхшы белергә тиеш. Ялларыгыз күңелле булсын, дуслар.